Туғаняқ тарихын үйрену музейінде Татарстан рәссамлар бірлігінің картиналарынан тұрған көргәзме ашу шарасы. Тұрмыш ижат, ижат тұрмыш деп есімленген көшме көргәзме республиканың көпкіне район шахарларында ұштырылып шушы күндерді зәйге де келіп жетті. Көргәзме кураторларының бірсі Татарстанның халық рәссамы Мүдәрис Минхажев районда шундай мүмкінлік тудырған үшін барлық рәссамлар есімінен рәхмәтін жеткірді. Бүгін енді біз мұнда Қазаннан бір автобусты алып келдік рәссамлар. Һәм инде әлбәттә шушы бәйрәмгә, шушы якын тирәдәге хезмәт итүче, иҗатка хезмәт итүче, рәсем сәнгатенә иҗат итүче рәссамнар да җыелдылар. Бүген гомумән рәссамнарның очрашу урыны, төсләр балкышының бәйрәме. 150-дән артык сәнгать әсәрен үз ишенә алган күргәзмәдән биредә 67 картина, 7 бюст тәкъдим ителгән. Мондый күргәзмәнең биредә беренче тапкыр гына оештырылуы. Музейда зәй рәсем сәнгать осталарының иҗат җимешләре дә урын алган иде. Чара барышында музей җитәкчесе Роза Иванова сәнгать осталарына рәхмәт хатлары тапшырып, иҗат уңышлары теләде. Смотрю некоторые картины. Вроде проходишь каждый день мимо этого места, но некоторые моменты мы, оказывается, не замечаем. А когда уже через руки художников, да, это уже мы видим глазами художников и удивляешься, а ведь оказывается, как прекрасно. Ну какие прекрасные у нас места, какая у нас природа красивая. Просто любуешься. Картиналары арасында төрле жанрдагы сүрәтләр, табигать күренешләре, портрет, натюрморт, төзелеш күренешләре дә бар. Аларның күпчелегендә туган ягыбызның гүзәл табигаты, фидакар кешеләренә карата ихтирам чагыла. Әсәрләрнең һәр кайсы төрле алымнар белән язылган. Һәрберсендә кабатланмас осталык, рәссамның күңел җылысы сизелеп тора. Эта выставка, она особенная. Тут собраны лучшие работы. И они очень хорошо смотрятся на любых стенах. Вот мы в Альметьевске выставляли, значит, в Нижнекамске, так еще в Джалиле. Просто везде как-то, как бы ни выставляли, работы поддерживают друг друга. Ну, хорошие работы собрали. Качество выставки очень высоко, как раз из-за того, что здесь работы представлены замечательных авторов, народных художников Республики Татарстан, заслуженных деятелей искусства Республики Татарстан, заслуженных художников России. Берега килгән сәнгать сөючеләр сәнгать әсәрләрен аеруча бер горурлык белән тамаша кылдылар. Татарстан рәссамнары картиналарыннан торган күчмә күргәзмә ай буе дәвам итәчәк. Адилә Бурханова, Игорь Майоров, Татарстан хәбәрләре.